Один, поехали. Нәкъ биредә донлыклы КАМАЗ машиналары җитештерелә инде. Самаркандта яңа линияны тантаналы төстә ачтылар. Өлкәдә исә мондый тәҗрибәгә 1 ел 2018дә йөк машиналарын үз автотрейлер оешмасы нигезендә җыю оештырылган иде. 7,4 мең квадрат метрлы мәйдан корыла, елына 3 мең берәмлек техника җитештерү мөмкинлеге бар. Республика Узбекистан стратегический партнер. Стратегический партнер для нашей страны, для нашей республики. Узавтотрейлер, мы увидели, что это современнейшее предприятие, очень высокотехнологичное. Мы видим вот прекрасный сборочный корпус. Samarqand shaharining madaniyatini rivojlantirishga, o'zaro hamjihatlikni ta'minlayotganligi uchun Татарга тылмаш кирәкмәгәне президентның милләттәшләр белән аралашу вакытында сизелде. Бу республикада татарлар саны 300 меңләп, ягъни илдәге халыкның 1%. Күпләп Ташкент һәм Самарканд өлкәләрендә урнашканнар. Мы плачем, когда играет Тальян-Гармон. Но мы не можем жить без плова и песен Юлдуз Усмановой. Что нам делать? Подскажите, товарищ президент. Sizning kişiler bizning millat için bir kerak. Şuna göre şolay o'zingizdan Tatar etib his etganingiz uchun, Tatariston bilan yoqin ularga tirishganingiz uchun chin ko'ngildan rahmat aytasiz. Menga rahmat түгел, siz bilan uchrashganingiz uchun. Sizga rahmat. Милләттәшләр тормышыннан хәзер татар дөньясы күпкә хәбәрдар. Тыйнваның биредә үз корреспондентлык пункты оешты. Бу фикер шулай ук президент белән моннан 2 ел элек сентябрьдә күрешкән чакта кабул ителгән иде. Хәзер ул читтә яшәтүче 13нче пунктыбыз булды. Киләчәге бик зур, бик кирәге. Монда яшәүче татарларда, читтә яшәүче татарларда күрә һәм бу корпунктның киләчәге бик зур. Визитның мәдәни программасында тарихи костюмнар театрына сәфәр бар иде. Үзбәкстаннан Разия Гыймаев, Марат Хусейнов, Яңа Гасыр каналы.